Меняется ли отношение к Золотой Орде в Европе, когда мы все знаем, что нас представляют как средневековые варвары? It's absolutely true, and this is very Европа тарихчылары узган заманнарда күбрәк татар явы турында сөйлиләр иде, я монгол явы турында сөйлиләр. Хәзер без территорияны киңәйтү турында сүз алып барабыз һәм біз күбрәк ниндидер кыргыйлык аспектлары турында түгел, мәдәният, сәнгать турында сөйләргә тырышабыз. Изучаете цивилизацию Золотой Орды. Что уникального, на взгляд европейского ученого? Минем өчен сәүдә бик әһәмиятле, чөнки мин әйтәм, татарлар, сез беләсез инде, сәүдәгә бик хәвәс халык, хәтта мин әйтәм, алар сәүдә генийлары, һәм алар Европадан иртәрәк капитализмны уйлап тапканнар. Менә бу глобализациянең беренче чаткылары шулай ук татарлар тарафыннан табылган һәм кулланылган. In economy and even more. В советское время изучение истории Золотой Орды было под запретом, и во всех исторических книгах, в учебниках было написано татаро-монгольская ига, и татары очень гнобили из-за этого. Сейчас происходит оттепель, изучается история Золотой Орды, но сейчас очень много наследников Золотой Орды, это и казахи, монголы, татары. Кто наследники Золотой Орды, по вашему мнению? Well, I think this is Бездән very тора, important без бу тарихны гади халыкка, мәктәп балаларына нишелттереп җиткерәбез. Һәм минемчә, менә бу мәктәп дәреслегеннән ига, татарская ига, ордынская ига дигән сүзнең бетүе, бу бик әһәмиятле вакыйга Россиядә, чөнки бу чыннан да фәнгә каршы килә торган күренеш иде һәм ул хәзер юк ителде. Алтын Орда бик биек, зур дәүләт булган, империя булган һәм ул бик күп төрле халыкларны үз эченә алган. Күп төрле милләтләрне, күп төрле диннәрне үз эченә кабул иткән. Ул империя булса да, ул шул төрле халыкларны интеграция иткән үз эченә. Мәсәлән, Италиянан килгән сәүдәгәрләр, алар күп еллар Алтын Орда шәһәрләрендә яшәгәннәр, үз эшләрен алып барганнар. Бу бөтен дөньяның мирасы дип әйтер идем мин. Кто может претендовать на наследие, которое очень большое? Попытки провозгласить какой-то народ единственным или хотя бы главным наследником Золотой Орды, как мне представляется, абсолютно неэффективны и, в общем-то, ненаучны. Потому что Золотая Орда объединяла самые разные народы, самые разные группы языков, представители разных религий, представители разных укладов экономических и так далее. И, в общем-то, все они внесли свой вклад в развитие и золотоордынской государственности, и золотоордынского права, и золотоордынской экономики, и золотоордынской культуры. Если делать комплимент Татарстану, то можно сказать, что он выступает сейчас в качестве такого интегратора, аккумулятора этих интересов. Действительно, мероприятия в Татарстане, в первую очередь Золотоордынский форум, который сейчас проходит, это как раз очень яркий пример того, как правильно организовывать подобные мероприятия и созывать сюда людей из самых разных стран, регионов, слушать выступления на разном языке, но тем не менее он становится общим языком общения. Золотая Орда не была таким диким скоплением кочевников, необразованных, которые только и видели свое предназначение в том, чтобы грабить бедных, несчастных, оседлых жителей, в первую очередь русские княжества, да, и угонять пленных, собирать добычу, дань с них требовать и так далее. То есть это было для своего времени очень высокоразвитое государство с высоким уровнем культуры, административно-территориальным устройством, правовым регулированием, я говорю о периоде расцвета Золотой Орды, естественно, не периоде упадка. И, в общем-то, на самом деле подчиниться такому государству, в общем-то, было не так уж плохо в тех условиях. То есть это нисколько не умаляет достоинство, я считаю, русской нации, собственно говоря, потому что, наоборот, мне кажется, более обидно считать, что тебя покорили и заставляют платить дань дикие кочевники, которые по уровню никак не дотягивали до высокоразвитых русских княжеств. Ситуация была точно наоборот, и как раз-таки в течение нахождения в вассальной зависимости как раз русские князья что-то сумели взять на вооружение из золотоордынского опыта, организация государства, армии, налоговой системы и других какие-то элементы. И, в общем-то, все это восприняв, сумев правильно применить на практике, как раз они, в свою очередь, начали устраивать натиск на наследников Золотой Орды и сумели, в конце концов, сделать то же, что в свое время Золотая Орда сделала в отношении русских княжеств. Қазақстанда қызықсына бик жидди
илене Европа варенлерде эшли бу мәсьәләдә юрганны тарту барак алтын урда мирасы кемнең мирасы? Татар халкы Алтын Урда вакытында, нәкъ менә татар халкы буларак формалаша. Алтын Урдадан соң безнең этногенезыбызда бүтән беркем дә катнашмый. Безнең этногенезыбыз Алтын Урда вакытында катнаша. Алтын Урданың төп үзәк территорияларында татар халкы барлыкка килә. Менә ничек әйтсәк тә. Аның периферияларында башка халыклар да формалаша, контакт зоналарда әйтик, уграфин халыклары, удмуртлар, башка халыкларда Алтын Урда вакытында контакт зоналар дип әйтәбез, ул вакытта формалаша. Шул ук вакытта Алтын Урданың көнчыгыш өлешендә дә контакт зона, ул инде бердәм Төрки дөнья, Түркистан дип соңыннан билгеле. Анда да яңа халыклар формалаша. Шул ук Көнбатыш Сибир ягыннан киткән үзбәкләрнең бер өлеше һәм алар анда яңа бер милләт формалаштыралар. Шул ук очракта казахлар, ягъни башка халыклар. Менә бу периферияларында бу халыклар да катнаша һәм алар да ул да аларның тарихлары. Әмма Алтын Урданың үзәге, үзәк җирләре, үзәк дәүләт системасы, шәһәрләре, алар бөтенесе безнең татар дөньясыныкы һәм киләчәктә татар ханлыклары булып формалашкан дәүләтләрнең һәм без турыдан-турыда әлбәттә инде безнең Улы Мөхәммәд хан соңгы бердәм Алтын Урданың ханы һәм беренче Казан ханы. Алтын Урда мирасы кемнеке дигән сорауга Мин бу сорау белән килешмим. Сорау белән килешмим. Чөнки мин мәсәлән Дамир Исхаков белән дә шуның турында күп сөйләшәм. Минемчә без уртак бер фикердәбез. Элекке теге урта чор бу Чингизиди дәврендәге Төрки һәм башка халыкларның кабилия системасын искә алсагыз, аннан соң әйтик Казакларның ата-бабалары булсын, үзбәкләрнең ата-бабалары булсын, башкаларның ата-бабалары булсын, аларда уртак бер тамыр бар. Алар теге шул кабиләләрдән барлык килеп чыкканнар. Шуның өчен аларны бүгенге көндә казакка, тазарга, үзбәккә, башкасына айырып та бу минеке, бу сезнеке, ак урда безнеке, күк урда сезнеке, алай әйтү дөрес түгел. Чөнки чыннан да теге татарлар, башкортлар булсын, казаклар булсын, башкалар булсын, теге шул кабиләләр һәр төштә бар. Алтын Урдада, Алтын Урда шырының тарихы нәрсәләр өйрәнелмәгән, нәрсә мөһим әйберләр читтә кала. Инде кешеләр яза баралар, әйтик сәүдә булсын, климат мәсьәләсе, ваба мәсьәләсе. Ама мин шул ук вакытта türkolog буларак карыйм әле. Мәсәлән, Алтын Урданың әдәбияты турында бер сүз дә ишетмим. Мин шуның белән дә кызыксынам. Моның турында бер сүз ишетмәдем. Алтын Урда темасын капиталирлаштыру кем файда күрә, кем юрганын үзенә тарта, бу очракта сезнең күзәтүләрегез галим буларак, акыл иясе буларак. Бу теманы Алтын Урда безнеке, без аның турыдан-туры мирасчысы дигән әйбер бармы? Бар, әлбәттә. Ничек инде без? Менә 19-нчы елда без уздырабыз юбилей, аның 70-ле еллыгы Алтын Урда. Безнең зур дәүләтчелек булды. Аны, мәсәлән, Казакстан турында Путин әйтте бит, дәүләтчелек булмады. Безнең турында аны әйтә алмый. Һәм ул әлбәттә бүтән караш, кешенең аңы үзгәрә. Аннан без әле күрсәтәбез, Алтын Урдада анда рус белән татарның көрәше булмаган. Руслар бик лояль иде. Алар аны кабул итәдер үз дәүләте итеп. Һәм ханны да алар безнең хан дип сөйләгән. Аны әйтәләр, каршы чыккан, көрәшкән булмады ул. Ул коррупционерларга каршы булган. Ансы булды, андый каршы чыгу урыста да. Но шул ук урысларга каршы чыккан алар, князьларга каршы. Бик күп алдау аның турында. Әйтәләр бит татар-монгольский иге. Иге нәрсә ул? Ул вертикаль власти булган инде, менә шул. Бердән-бер дан дигәндә ул салым 10%. Нәрсәсе аның авырлыгы? Бездә булсын шулай. Русиядә Алтын Урдага карата фикерләр үзгәрәме? Үзгәрә. Нәрсә чыгыла бу?
Ну, беренчедән алар бит үзләре менә хәзер белми, мә каян килеп чыккан Рәсәй. Икенчедән кызыксыну хәзер иркен бит, тыелмаган. Шуңар галимләр аны белә инде. Алар бездән дә яхшырак белә аны. Һәм бик кычкырып сөйләмәсә дә, ләкин менә без аралашабыз бит. Өйрәнәләр, студентларны өйрәтәләр. Менә ул бездә өйрәтмиләр студентларны. Анда өйрәтәләр Мәскәү университетында. Анда зур галимләр бар Алтын Урда буенча. Нигә галим әз булсын? Бездә җитә ул. Университетта чакырсыннар, мин сөйлим. Алар шөгыльләнә менә сәүдә белән. Ә студентларны өйрәтәләр, нәрсә өйрәтәләрдер, мин аңламыйм. Гомумән татар тарихы, Татарстан тарихы анда бик сыек бирелә. Миңа калса, алар нәрсәдер укый инде, нитә. Ну, кызыксыну юк анда. Менә бу Алтын Урда турында анда бер галим дә юк, бер белгеч тә юк. Кызганычка каршы. Элек Миркасым Усманов иде, имә. Ну, аның калмады теге мәктәбе.